Буа районы хуҗалыкларында көп еллык үләннәрне урдырырга кирештеләр. Пешән, синаш әзерләүне беренчеләрдән булып авангардта башлап җибәрделәр. Агрофирма алдында 2400 гектарга якын мәйданда көп еллык үлән урдыру бурычы тора. Кырлардан хәбәрчебез репортажы. Авангард агрофирмасының маяк бүлекчәсендә эш кайный. Биредә күп еллык үләннәрне урдыралар. Һәрберебез көненә уртача 20-25 гектарда эш башкарырга өлгерәбез ди механизатор Наил Гыймадов. Пешәннәр бик матур, әйбәт, озын үскәннәр. Алла теләсә, яхшы пешәннәр булыр дип өметләнәбез. Без сәгать эштән тотынабыз инде иртән. Кичке иртән эштә тотынабыз, 8-гә хәтле урабыз. Кызу вакытта, погоданың кызу вакытында туктап торабыз инде. Аннан тагын кич чыгып, тагын урабыз шулай. Пешән сыйфатлы булсын дип тырышабыз инде. Агрофирманың баш зоотехнигы Илдар Сәмигуллин сүзләренә караганда, пешәннең сыйфаты яхшы булсын өчен башка технологияләрне дә төгәл үтиләр. Пешән әзерләгәндә һәр пешән культурасының үз фазасына җиткезеп җыгабыз. Аннарысын берәр сутка погодасына карап аны әйләндерәбез, вараш итәбез. Аннарысын инде влажность 12-13% тәшкил иткәч, аны рулоннарга чыгныбыз. Шулай ук синаш салуның да үз таләпләре бар дип белгеч. Аны җыгабыз, җыгып шул берәр сутка жарым торгандан соң чыгабыз комбайн белән. Аны ваклыйбыз, карыйбыз влажностьын 50-55% тәшкил иткәндә тотынабыз синаш салырга. Инде синаш салганда үзебез күптән эшли торган закваскалар белән кулланабыз. Синаж инде безнең траншейлар где-то 2800-3000 тонна сыя торган, шуны 3-4 көндә тутырырга тырышабыз. Пешән урдыруда 6 агрегат эшли, синажда 3 Макдон. Быел хуҗалыкта 4000 гектар мәйданда азык культуралары игелгән. Шуның 2500 гектары күп еллык үләннәр. Безнең планнар зур. Быел елда менә 20 000 тонна синаж, 21 000 тонна силос һәм 4000 тонна пешән әзерләү бурычы тора. Быел үләннәрнең торышы әйбәт, бар ышаныч менә күп еллык үләннәрдән яхшы сыйфатлы итеп азык әзерләрбез ди. Механизаторлар алга куелган бурычны җиренә җиткереп башкарсын өчен кызыксындыру чаралары да эшләнгән. Норманы арттырып үтәүчеләргә 150% кадәр күләмдә премия биреләчәк. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.